Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdiyada Oniya Gıbadulina. Bugünkü çıkarılışta. Respublikada meditsina preparatları yeterli ko'lamda bilgiçler ko'plab daru zapaslari sotib olmasqa indi. Ko'ngillar gil 18'de veteran boshqaruvchilarning Balqish festivalining soylab oluv zona turlari boshlandi. Alekseyevskidan maxsus reportaj. Tataristonda yetishtirilganini sotib ol, Mayskiy teplitsa kombinati natijali ishlavini davom etadi. Sanksiyalar şartlarında yetiştiruvni hem iş orunlarını saqlab qalu hazır hakimiyetinin barlıq derecelerinde de tüp buruş. Bu haqda Tataristan prezidenti hükümet yurtunda uzgan Respublika Kengeşmesinde bildirdi. Azıq-түлік qorqunçsızlığın nişikte miniteler hem beylerini nişik kontrolde tutalar. Kilesi yazma şul haqda. Kibit kişilerinde şeker, qorabada yarması kebek oşamlıklar boşap kaldı. Şulu vakitte başka yarmalarga, mesela bir şak, düge hem sılığa onday ihtiyacı yok. Konservlarında da satıp alışlar elleni görünmey. Kibitlerde asortimenti da köptürlü. Kullanışlarının şeker bilen qorabadaga bulgan ihtiyacı ötelerge tiyiş. Çünkü zapassar var. Respublikada rezerv fondu bulduruldu. Республики по решению президента создан резервный запас сахара и муки. Объекты торговли работают в штатном режиме и обеспечены товарами первой необходимости. Zapassar yeterlik. Яңа уңышка да күп вакыт калмады. Беренче кирәкле товарларның булуы көн сайын тикшерелә. Кибетләрдә, бөлү үзәкләрендә бәяләр контрольдә тотыла. Бәяләрнең нигезсез артуына юл куелмый. Самое главное – обеспечение продовольственной безопасности, недопущение дефицита лекарственных препаратов, медицинских изделий и, конечно же, непродовольственных товаров первой необходимости. Пресечение необоснованного роста цен. Хәзер тагын бер өстенлекле бурыч хезмәт базарында тотырыклы вазгыять булдыру. Икътисади санкцияларга каршы тора алсын өчен эшмәкәрләргә бизнесны оештыруда яңа ярдәм чаралары эшли. Үзебезнекен булдыру мөһим. Bu şartlarda selametlikке ihtibar bilen kararga, koronavirustan saklaну çaraları turunda da unutmazsak gerek. Особенно об этом должны помнить граждане в возрасте старше 60. Следует строго соблюдать противоэпидемические требования в трудовых коллективах. Ковид никуда не ушел. Соңгы атнада республикада авырулар дәрәҗәсе 2,5 тапкырга диярлек кимеде. Беренче доза вакцина сату планы 100%ка үтәлде. Тотырыклы коллектив иммунитет формалаштыру өчен вакциналаштыруның икенче компонентын да үтәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары. Республика Сәламәтлек саклау министрлыгында даруханәләрдә дарулар сатуның 2 тапкырга артуын теркәгәннәр. Дару препаратлары җитәрме, кытлык булмасмы дип борчылучылар да бар. Табиблар артыгын борчылмаска, запаска күп итеп дару сатып алмаска киңәш итә. Менә бу Татарстандагы барлык хастаханәләрнең, даруханәләрнең төп склады. Даруларны дистрибьюторлар китерә. Яртысы диярлек чит илдән сатып алына. Кайберләренең Россиядә аналоглары юк. Әмма алар бетәр дип борчылырга кирәкми. Безнең предприятие социаль яктан һәрбер кешене якларга тырыша. Без ничек кенә булса да авыруларга даруларны китереп җиткерергә тырышабыз. Менә безнең үзебезнең автомобиль паркы бар. Без республикага ерак районнарга атнасына 2 тапкыр барабыз. Якын районнарга 4 тапкыр, Казанга инде көн сайын. Ташламалар буенча бирелә торган дарулар беренче айга җитәрлек күләмдә алынган. Коммерция секторында да шул ук хәл. Барлык тәэмин итүчеләр белән дә эш дәвам итә. Берәү дә хезмәттәшлек итүдән баш тартмаган. Даруларның артыгын сатып алуның мәгънәсе юк. Менә авыруларга итәсем килә, аптекалардан даруны 10-15 упаковка сатып алмаска, ул даруларның срогы бар. Аның срогы чыга, тотып атарга туры киләчәк. Киләсе 6 айда бәяләрнең кискен артуын күтәрә кирәкми. Монда медикаментлар базарының төп механизмнары кертелгән. Барысы да озак вакытка төзелгән контрактлар аша сатыла. Бәяләрнең тотарлыгын фармацевтлар да раслый. В последнее время не наблюдалось изменение цен на медикаменты. Соңгы вакытта медикаментларга, медицина эшләнмәләренә, реагентларга бәяләр артмады. Республика Сәламәтлек саклау министрлыгында хәзер вазгыятьне җентекләп күзәтәләр. Төп бурыч инсулин кебек яшәешкә кирәкле препаратларны тотрыклы тәэмин итү. Мы получили 2 официальных уведомления. Без инсулин җитештерүче чит ил фирмаларыннан 2 рәсми хәбәр алдык.
Алар безгә Россия Федерациясе территориясендә инсулинның китереләчәге турында хәбәр иттеләр. Инсулин Россиядә дә җиштирелә. Барлык авыру балалар да кирәкле дарулар белән тәэмин ителә. Хәйрия фонды элеккечә үк сабыйларга игелек һәм кайгыртучанлык күрсәтә. Фанис Мөхәммәтов, Булашаки, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Көнбатыш санкцияләре ире майский теплица комбинаты эшенә йогынты ясамады. Яшелчәләрне төяп җибәрү штат режимында бара. Кирәк булганда аны арттырырга һәм өстәмә мәйданнарга җәелдерергә дә мөмкин. Хәзер анда уңыш җыюга әзерләнәләр. Тулырак алдагы сюжетта. Узган ел нәтиҗәләре буенча 43 мең тоннадан артык кыяр, помидор, борыш һәм яшел тәмләткечләр җитештерелгән. Кыскасы, нинди генә яшелчә юк. Безнең коллектив елда тырышып, үзенең эшен яратып, экологик чиста продукцияны үстерә. Менә мин әйттем инде, без продукцияны, кыярларны, помидорларны, яшелчәләрне үстерәбез, барысында балалар өчен. Үсемлекләрне махсус төкле туралар сиркәләндерә. Алар өчен температура һәм дымлылык балансы, яктырту дәрәҗәсе һәм әлбәттә пестицидлар булмавы бик мөһим. Түтәлләрдә теплица хезмәткәрләре дә эшли. Алар тырыш бал кортларыннан бер дә ким түгел. Һәрберсенең үз участогы бар. Шытымнарны эшкәртергә һәм уңыш алырга кирәк. Томатларны атнага 2 тапкыр җыйсалар, кыяр көн саен җыела. Эшебезне яратабыз, эшкә киләбез, кыш көне киләбез, җәйгә килгән кебек. Бездән кышын җәен гел бездә җәй. Без үстерәбез кыяр, помидорлар. Бу җитештерүнең иң татлы урыннары. Биредә җир җиләге үстерү белән күптән шөгыльләнәләр. Берничә ел элек голубика үстерә башлаганнар. 2 ел элек кыш көне теплицада кура җиләге плантациялары барлыкка килгән. Менә мин әйтеп үттем инде, 43 мең тонна продукция, яшелчә продукциясын без елга үстерәбез. Но мөмкинлек бар, сорау булганда 45 мең тоннага кадәр без бу ел мөмкин арттырырга продукцияны. Бернинди сорау да юк. Коллектив бу эшне эшләргә әзер. Узган ел нәтиҗәләре буенча теплицалар 3 миллиард 600 миллион тонна продукция саткан. Илшат Ганиев сүзләренә караганда, быел җитештерү күләме 43 мең тоннадан 45 мең тоннага кадәр артырга мөмкин. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Өстәвенә күптән түгел 4нче энерго үзәк эшли башлаган. Бу исә электр энергиясе белән комбинатны тулаем тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Бүген бергәләп гуманитар ярдәм күрсәтү эшен алып бару бик мөһим. Күп кенә җәмәгать эшлеклеләре, волонтерлык хәрәкәтендә катнашучылар да бу турыда сөйли. Алар ил президенты карарын хуплый һәм махсус операция ярдәмендә генә Россия шикләрендә нацизм таралуны туктатырга мөмкин булуын ассызыклыйлар. Безнең илне шундый шартларга куйдылар ки, безнең башка чара калмады. Мин Украинада хезмәт итүче хәрбиләрне хуплыйм. Аларга уңышлар һәм фашизмны җиңүләрен телим. Көнбатыш илләре безнең шикләрдә ни теләсәләр шуны эшләп тордылар. Без күпме түзеп тора алабыз, диде Россия Федерациясе герое Александр Кораблев. Волонтерлык хәрәкәтендә катнашучы Анна Макарова да ил президенты карарын хуплый. Хәзер без бергә волонтерлык штабы актив рәвештә эшли. Булар табиблар, психологлар, мәдәният волонтерлары. Килүчеләр үзләрен тыныч хис итсен өчен без барысын да эшләргә тырышабыз. Кызганычка каршы, бик күп тискәре һәм дөрес булмаган мәгълүмат усаллык кушылды. Безнең бурыч беренче чиратта кешеләр булып калу, провокацияләргә бирешмәү. Безнең президент нәрсә эшләгәнен белә, диде волонтерлар, медиклар бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәтенең Татарстан төбәк бүлеге координаторы Анна Макарова. Газета журналларда нинди темалар өстенлек итә? Татар укучысын нәрсә җәлеп итә? Әлеге сорауларга җавап матбугат күзәтүе сәхифәсендә сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Яз белән бергә тагын бер шир әйләнеп кайтырга мөмкин дип куркытырга булган үз укучыларын Шәһри Казан газетасы. Ул да булса, җылы яклардан кайтучы кышларга ярып, кыш гыйбы кайту мөмкин ихтималы. Язылганнардан күренгәнчә, узган ел Россиядә 68 шундый очрак теркәлгән. Шуның берсе бездә, Тукай районындагы фермер хуҗалыгында. Газета тагын бер нәрсәне искә төшерә. Быел кыш грибыннан зыян күрүчеләр булганда, хөкүмәт компенсация түләргә җыенмый. Димәк, Аллаһның яклауына ышанырга һәм үзебезгә сакланырга гына кала. Ватан Татарстан газетасы кала һәм сала кибетләрендә күзәтелгән шикәр, он, карабыдай, сыек май ише товарлар тирәсендәге ыгы-зыгы проблемасын үзәккә алырга булган.
Аш булсын, азык-түлек запасы җитәрлек дигән язмадан аңлашылганча, илдә азык запасы җитәрлек һәм хөкүмәт бәяләрне дә авызлыклау чараларын күрә. Аннар без бит инде ярма җыю чараларын бер генә үтмәдек. Соңыннан кортлагач аларны тавыкларга, шәһәрләрдә күгәрченнәргә ашату очракларын онытырга өлгермәгән идек әле. Газетада шулай хөкүмәт игълан иткән кредит кайтару каникулы турында да тәфсилле язма басылган. Тормышыбызда ашыкмыйча, аяк акыл белән эш итәр көннәребез җиткәнен онытмасак иде. Казан утларының март саны шагыйрә Сания Әхмәҗанованың фикерлы шоу буенча дөньяны таң калдырган татар кызы Камилә Вәлиевага багышлаган «Дәлилләрбез» дигән шигыре белән ачылып китә. Бу санда Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан игълан ителгән татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесендә җиңеп чыккан авторларның әсәрләре белән танышырга була. Лилия Гыйбадуллинаның шигъри тәлгәшләре һәм Ләйсән Низамованың «Тиле» исемле хикәясе шундыйлардан. Журналда шулай ук Фирдус Гыймалтдиновның «Буа» романының ахыры, Нәбирә Гыйматдинованың «Остаз» исемле документаль повесте, Башкортстанда яшәүче Рафига Усманованың «Ярлыкану бәхете» әсәрләрдә урын алган. Тормышыбыздагы мәшһүрләрдән онытылып торыйм дигән кешеләргә рухи азык җитәрлек дию. Идел яшьләр журналында да яшь каләм ияләренең иҗатына шактый зур урын бирелгән. Әмма беренче татар хатын-кыз шагыйрәләре, язучылары турындагы кыз кешегә язу кирәкме дигән язмадан укучылар бик күп кызыклы да, гыйбрәтле дә тарихи фактларны укып белә ала. Журналдагы «Телем байлыгым» сәхифәсендә тел галиме Ринат Сәфәров татар телендәге төсләр һәм буяулар, милләт атамалары һәм фигыльләр турында дәрес биргән. Уят булса да таныга мәҗбүрмен, ләкин мин шушы яшемә җитеп тә кызыл һәм яшел төсләрнең 12шәр атамасы барлыгын белмәгәнмен икән. Менә шуннан әйтеп карасыннар инде татар теле ярлы дип. Яшьләр журналында басылган талантлы тимерче Ринат Нуриддинов һәм агач остасы Җәлил Билданов турындагы язмаларда үткәндә калган дип саналган бирнә сандыгын булдырган һәм аны тутырган Мәликә Хайрулла белән ихлас әңгәмә дә бер тында укыла. Укудан һәм фикерләүдән аерылырга язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик. Узган елда республика фермерлары 11 миллиард сумлык продукция җитештерде. Ит, сөт, сырга авыл җирендә дә, читтә дә ихтыяҗ зур. Республика президентының авылга ярдәм итү буенча программаларыннан башка крестьян фермер хуҗалыклары мондый уңышларга ирешә алмас иде. Ширмешән районыннан Якимовлар гаиләсе дә үз бизнесларын уңышлы оештырган. Якимовлар гаиләсендә барлык эшләрне дә бүлмичә бергәләп эшләр. Бу буыннан буынга күчкән традиция. Кичкенә хуҗалыкта сыерлар, дуңгызлар, атлар асраудан башлаганнар. Аларга тәрбиягә алган балалар да ярдәм иткән. Технику понемножку приобрели. Техника сатып алдык. Техника бар, җирне эшкәртү өчен. Нигездә анда улым эшли. Терлекләрне бөтен гаиләбез белән карыйбыз. Юлия Якимова зоотехник белгечлеген үзләштергән, ире агроном. Уллары үсеп җиткәч, ул да булыша башлаган. Яланган ике оператор сыерларны сава. Другим работать не умею. Башкача эшли алмыйм. Туганнан бирле эшләргә күнеккән. Күңел биреп эшләсәң, уңышларда була. Иң мөһиме эшне яратырга кирәк. Якимовларның 117 гектар җире, 100 баштан артык мөгезе эретерлекләре бар. Шуларның 35-е савым сыерлары. Кредитлар түләнгән, яңа эш башлаучы фермер республика программасы ярдәмендә заманча ферма төзегәннәр. Всегда выгодно было, наверное, она и будет выгодно. Сөтчелек һәр вакыт отышлы булды. Сөткә бәя дә бераз артты. Без әле сөткә субсидия да бирелер дип көтәбез. Гаилә башлыгы Степан оста умартачыда. Үз умарталыгы бар. Анда да эшен җайлап җибәргән. Мы заранее предупреждаем. Җирләрне гербицидлар белән эшкәрткәндә алдан кисәтеп куябыз. Барлык кагыйдәләр дә төгәл үтәлә. Бернинди каршылык та юк. Якимовлар гаиләсендә балаларын да яшьтән эш сөяргә, һөнәр эшкәрлекләренә өйрәтәләр. Традицияләр буыннан буынга күчәргә тиеш дип саныйлар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сайфуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Татарстан мөфтиятының халык арасында зур популярлык казанган проекты Ислам беренче адымнар мәктәбе шушы көннәрдә үз эшен кабат башлап җибәрде. Әлеге проект кыска вакыт эчендә ислам нигезләрен үзләштереп, намаз укырга өйрәтүне максат итеп куя. Дәресләр атнага бер тапкыр шимбә көннәрендә Казанның Галиев мәчетендә үткәрелә. Барлыгы 7 дәрес уздырыла. Барлык дәресләрдә бушлай укыту татар һәм рус телләрендә алып барыла. Дәресләрне үткәрү планына шулай ук уку өчен кирәк булган материаллар таратуда кертелгән.
Сақшыл езу һәм аквариабилитация буенча гадел көтү урамында яңа үзәк ачылды. Ул балалар өчен езу үзәген оештыруның иң яхшы тәҗрибәләрен өйрәнгәннән соң нигезләнгән. Бу башка үзәкләрдән хәйрия чаралары уздырылу белән аерылып тора дип белдерә оештыручылар. Сақшыл езу һәм аквариабилитация үзәге дип аталган коммерцияле булмаган автоном оешма сәламәтлекләре шикләнгән балаларны тернәкләндерү буенча ел дәвамында дәвалау чаралары алып бара. 2021 елда елның иң яхшы социаль проекты һәм 7-нче бөтен Россия социаль эшкуарлык өлкәсендәге проектлар конкурсының төбәк этабы призеры булды. Бүгенге көндә әлеге үзәк шәһәрнең ире социаль проекты. Үзәкнең җитәкчесе Анна Кузнецова белдерүенчә, киләчәктә грант конкурсларында катнашырга ниятләре бар. Әлбәттә, оешмага меценатлар да ярдәм итә ала. Шушы көннәрдә генә Кама аръягы зонасының Нырлат, Лаеш, Яңа Шишмә, Әлки, Аксубай, Спас, Чистай һәм Алексеевский районнары икенче тур Балкыш, Сияние, Татарстан ветераннары арасында үзешчән башкаручыларның 7-нче республика фестивален сайлап алу турын узды. Һәм ул региональ ветераннар иҗтимагый оешмасының 35 еллыгына багышланды. Балкыш фестивален безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Кунакларны Алексеевск район мәдәният йорты бик җылы каршылады. 8 район авылларыннан беренче турны үтеп килгән талантларыбыз төрле номинациялар буенча берсеннән-берсе уздырып үз осталыкларын күрсәттеләр. 5 сәгатькә сузылган фестиваль тамашасыннан район мәдәният йорты мыш килеп торды. Әйтерсеңләр, яшь җилкенчәк кызлар, егетләр Сабантуй бәйрәмендә диярсең. Уйланыбрак карасаң, иң яшенә дә инде 60 яшь тулып киткән. Тагын да яхшылап карасаң, 90-ны узып китүчеләре дә бар. Талантлары ташып төшкән. Бу көндә өлкәннәр арасында уздырыла торган Балкыш фестивале ул гаять тә зур күркәм бәйрәм. Гомумән өлкәннәр өчен бик әһәмиятле чара бу. Аларга картайырга бирми. Алар һаман да хәрәкәттә. Алар һаман да кешегә хезмәт итүдә. Концертта нигездә ветераннарның яшьлек елларын чагылдырган халык җырлары, тематик әсәрләр, халкыбызның онытылмас мирасы, Аулак ый, Сабантуй, төрле йолалардан күренешләр, комсомол һәм биек җиңүгә багышланган җырлар һәм әдәби әсәрләрдән торган өзекләр яңгырады. Вот 2 года за эту пандемию мы как-то немножко ушли в тень, и мы поняли, насколько люди соскучились по фестивалю. Илебездә барган вазгыятькә бәйле бу фестиваль күпмедер тукталып торды. Шул вакыт аралыгында алар безгә бик күп тапкыр мөрәҗәгать иттеләр. Балкыш фестивален тизрәк оештыруны сорадылар. Сәхнәне сагынуларын җиткерделәр. Әйе, бу алар өчен рухи азык. Җыр биюгә оста өлкәннәрне берләштергән Балкыш Сияние фестиваленең исеме җисеменә туры килә. Балкыш сүзенең мәгънәсе дә күңелгә ятышлы, дәрт исти, омтылыш бирә, әйтеп үтү урынлы булыр. Фестивальне оештырып йөргән вакытта исем кушу йөзеннән конкурс игълан ителә. 2012 елда шактый гына тәкъдим ителгән исемнәр арасыннан журналист Флора Иштиракова тәкъдим иткән исем җиңеп чыга һәм бүгенге көнгә кадәр әлеге фестиваль Балкыш исеме астында яшәп, иҗат итеп килә һәм әйтергә кирәк, Балкыш фестивале бик күпләрне балкытты. Бик яхшы, Лаеш районы Янтык авылыннан килдек. Безнең ансамблебез Шишмә дип атала. Бәйрәмнәрдә җырлыйбыз да, биебез дә, гармун кулларыбызда, алсу гөлләр чәчәк атсын йөргән юлларыбызда. Без бу фестивальне бик сагынып көттек. Үзебезнең иҗатыбыз белән башкаларны да таныштырасыбыз килде. Үзебезне күрсәтәсе килде. Чөнки без Чуаш халкының мирасын барлаучылар. Балкыш безнең өчен күңелләргә бик зур дәрт өсти, күңелләр күтәрелә, Балкышка киләсебез килә. Просто без слез даже на некоторые номера невозможно глядеть. Аларны олы кешеләр итеп күз алдына да китереп булмый. Энергиялары ташып тора, чын артистлар кебек. Алар хөрмәткә лаек. Бу бик зур эш. Чөнки бу олылар өчен, безнең ветераннар өчен бу бик зур бәйрәм. Алар шуфатлы әйбәт кенә әзерләнәләр, хорлар, ансамбльләр, хәзер батур костюмнар, киемнәр, менә милли киемнәр, рус киемнәр, чуваш киемнәр, татар киемнәр. Беләсезме, Балкыш
ул гаҗәеп әйбер. Алар бөтен ширләрен, бөтен авыруларын онытып, кешеләргә үзләренең күңелләрен ачалар һәм шул ук вакытта үзләре дә яшьлеккә кайткан кебек булалар. Аларны ул тота, аларны ул бөтен мәшәкатьләреннән, борчуларыннан, ширләреннән күпмедер вакыт калса да арындырып тора дип әйтәсем килә. Балкыш ул безнең элеккеге җырларыбызны алып кайта. Инде онытылып бетә башлаган безнең йолаларыбызны алып кайта. Ул безгә өлкән буыннарга яшьлегебезне алып кайта. Менә нәрсәсе белән кадерле ул. Шул ук вакытта яшьләргә менә безнең яшьлек нинди иде, менә без нинди идек, менә без нинди җырлар җырладык дип искәрмәдә ясый. Балкыш фестивален оештырырга республика президенты һәм хөкүмәте зур ярдәм итә. Шәһәр һәм район җитәкчеләре дә талантлы өлкән буын кешеләренә игътибарны арттырды. Концертларга бергәләшеп әзерләнәләр, үзешчән артистларга сәхнә киемнәре тегәргә булышалар. Республика күләмендә ветераннар өчен төрле социаль мәдәни чаралар оештырылып тора. Балкыш шулар арасында иң клашлысы. Ул яңа исемнәр ача. Өлкәннәребез халык иҗатын зур сәхнәгә чыгара һәм үзләренең ялкынлы тормышлары белән яшьләргә үрнәк күрсәтә. Рәхмәтле без президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка. Беренче фестивальдә алып, бүгенгә кадәр ул безгә и материаль яктан, и мораль яктан зур терәк булып тора. Ә инде Оргкомитетның фестивале, беренче фестивальдә алып, ул Фәрит Хәлилович Мөхәммәдшин. Ул Дәүләт Советы председателе. Алардан башка менә бу фестиваль ул Оргкомитетның утырышларында уздыра. Үзе дә килә концертларга карый. Социаль яклау министрлыгы һәм мәдәният министрлыгы. Һәм алар белән медиа безнең сезнең тарафтан безгә бик зур ярдәм күрсәтелә. Так шу безнең карап торасы кешебез зур. Концертта чыгыш ясаган барлык үзешчәннәргә дә истәлек бүләкләре һәм дипломнар тапшырылды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Узган елгы корылыкка карамастан республикада терлекчелек продуктларын җитештерүдә үсеш күзәтелә. Татарстанның үзеннән тыш кайбер башка төбәкләрендә азык-төлек белән тәэмин итү мөмкинлеге бар. Татарстан радиосының турыдан-туры эфирында шушы мәсьәләләр һәм шулай ук малларны кышлатуны нәтиҗәле тәмамлау, язга ярминкәләрне оештыру, фермерларга, шәхси хуҗалыкларга грантлар бирү, субсидияләр түләү, дәүләтнең авыл хуҗалыгына бәйле башка программаларын үтәү юнәлешләре турында сүз барды. Терлекчелек буенча министр урынбасары Ленар Гарипов авылда бизнесны башлап җибәрү һәм уңышлы дәвам итү буенча радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга аңлатмалар бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилович. Республиканы терлекчелек продуктлар белән тәэмин итүдә эшләр ничегрәк тора? 21 елны без süt җитештерү буенча 1,958 мең тонна сөт саудык. Бу бөгенкендә 1%-ка үсеш белән 20 ел белән чагыштырганда 539 мең тонна ит җитештердек. Бу 2% үсеш 20 ел белән чагыштырганда. Шуңа күрә безнең сөт белән дә, ит белән дә, йомырка белән бөгенкендә республикабыз үзебезне обеспечивый итә. Әле тагын обеспечить итә түгел, без үзебездә җитештергән бу продукцияны тирә-юньдәге регионнарга да бөгенкендә күпмедер өлкәдә обеспечивый итәбез. Язгы ярминкәләр кайчан, кайсы мәйданчыкларда башлана? Ярминкәләребез безнең елда алып барыла бу эшләр. Безнең бөгенкендә Казан өлкәсендә булган ярминкәләр бөтен площадкалары шул ук кала. Үзгәрешләр юк. 19 мартта бу эшләр башланып китә Алла бирсә. Монда безнең үзебезнең республикабызда булган районнар бөтенсе катнаша. Монда свежий ит, свежий сөт, любой продукция бөгенкендә бу ярминкәләргә алып киленә. Алар иртәнге уже 6-да 5-тә уже сатыла башлыйлар бу ярминкәләр эшли. И көндезге 11-ләргә 12-ләргә хәтлек бу площадкалар эшләячәк. Безнең үзебезнең халкыбызга менә прилавкадан әле генә суелган ит, әле генә эшкәртелгән сөт продукцияларда бөгенкендә, пожалуйста, любой продукцияны бөгенкендә мөмкинчелек була алырга. Малларны кышлатуны уңышлы башкарып чыгу өчен нинди мөмкинлекләр бар? Быел кышлау әзрәк авыррак булды да, потому что ни дип әйткәндә, бөгенкендә җәй көннәрендә эссе көннәр булды, азык-төлек әзерләү авыр булды. Һәрбер хуҗалыкларыбызга районнарга килгәндә, менә Азнакай районнары, Актаныш районнарында, Новошминский районнарында бунда азык-төлек бик авыр әзерләнде.
ул калган районнарда да әзерлек авыр булды инде. Шуңа да карамастан ул районнар бәйнекендә азык-төлекне сатып алдылар. Тел өлкәләрдән, Киров өлкәләреннән, Удмуртия, Самара өлкәләреннән азыклар сатып алынды. Шуның белән бәйнекендә безнең әле тагын бәйнекесендә 5 айлык запасыбыз бар. Кышлыкны без алда бирсә тигез чыгырга тиеш. Икиләчесе бу елларга да біз өзебезгә зур максат куябыз. Азык-төлекне ел ярымлык 2 еллык запас белән әзерләргә үзебездә шушындый тараф тәэмин ителгән безнең шушы азык-төлекне тиешенчә сыйфатлы итеп әзерләү, киләсе елларда да уңышлы итеп эшләү. Фермерларга, шәхси хуҗалыкларга булышуда нинди дәүләт программалары гамәлгә? Дөрес әйтәсез, сез зур крупный инвесторлар кергәндә авыл хуҗалыгында барыбер кичкенә фермалар буш калалар инде алар. Алар зур комплекслар төзиләр дә, ул комплексларда үзләре уже үз хайваннарын туплап, алар үзләре эшли башлый. Кичкенә комплекслар 200 башлык комплекслар, фермалар буш кала. Но монда да мөмкинчелек бар. Без авыл хуҗалыгында, авылларда эшләргә теләк белдерелгән кешеләргә любой грант системаларында бәйнекендә мөмкинчелек бар участвовать итәргә. Семейный ферма дигән системалар бар бәйнекендә. Грант системалар, агропрогресс, агростартап дигән прогресслар бар бәйнекендә. Ул яктан да без хайван алырга да, ферма төзергә дә мөмкинчелекләр бирәбез бәйнекендә. Шушы авылда теләк белдергән кеше кем бәйнекендә предпринимательский деятельностьләр белән, или коллективный фермерский хозяйстволар, или үз хуҗалыгын алып барылган кышкыртлык, итчелек, сөтчелек белән шөгыльләнгән кешегә любой тәкъдим белән бәйнекендә обращаться итәргә була. Үзенең эшкәртү сәнәгатендә ачып җибәрергә мөмкинчелек бар. Моны әйтеп уздым мин теге безнең республикабызда бәйнекендә 85 савым урыннар, суйгыч урыннар бар. Мәсәкомбинат дип әйтәбез инде рус телендә әйткәндә. Ул безнең районнарыбызда, кайсы бер районнарда 2-шәр, кайсы бер районда 3-шәр комплекс. Монда алар шушындый ук системалар белән төзелгән. Пожалуйста, алар шушы комплексларга обращаться итәргә мөмкинчелек бар. Сөт эшкәртү цехлары ачырга мөмкинчелек бар. Пожалуйста, любой теләк белдергән кешегә бәйнекендә мөмкинчелекләр бар эшләргә. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.